Ике катнашучы, ике юл. Татарстан юллары буйлап ике сәяхәт. Романтик туташ хәзинә һәм риваятлар эзләп Идел елгасы аша кичә. Бруталь егет борынгы сугышлар һәм аларның гаскәрләре эзе буйлап Шулман яры читеннән җилдерә. Узган тапшыруда Григорий Әлмәткә юл алды. Кичүдән Әстерханга кадәр дәвам итүче бөек яшерен юлның масштабын чамалады. Татарстанның иң бөек ноктасы Чатыртауга менде. Җирле халыкның яшерен йолаларын белде. Бүген исә Татарстанның иң матур нокталарының берсенә Кама тамагына юл тотабыз. Пока Григорий на своем желе... Григорий тимер атында Татарстан буйлап җилдереп, инде күптән вафат булган гаскәрләр эзләрен иң көтелмәгән урыннарда хәзинәләр эзләгән арада без матурлык артыннан юл тоттык. Сүз уңаеннан, бүген Татарстанның матурлыгын җир өстеннән генә түгел, җир астыннан да күрү мөмкинлеге булачак. Теләгән урыныңа барып җитүнең иң романтик, иң серле ысулы ул әлбәттә су юлы, Идел аша. Көймәң яхты булганда бигрәк тә. Волге и тем более на яхте. А ноктасыннан Б ноктасына күчүне генә түгел, матурлыкның ямен тәмен белүчләр буларак, транспорт чарасын дөрес сайлаганыбызга һич шигебез тумады. Тик аннары гына барып җитәргә әле тагын 50 километр ара барлыгын, җилнең дә каршы якка исүен абайладык. Шуңа да тизлекне арттырырга карар кылынды. Без инде кайда гына булмадык, ниләр генә күрмәдек. Тик бу кадәр матурлыкны әле очраткан юк иде. Танышыны экзотикадан башлыйк. Беренче тукталыш, чагыштырмача бик яшь, сабый гына урын булса да, истәлекле урын атамасына горур рәвештә дәгъва итә. Виноград бакчалары. Әлеге көйсез җимешнең биредә 150 сорты үсә һәм иң гаҗәбе, Татарстан киңлекләрендә үзен бик уңайлы хис итә. Татарстанда виноград үстерү әлегәчә бу сүзләр сәеррәк яңгырый. Үз күзләребез белән күреп торабыз. Менә ул үсә, өлгерә. Белгәнебезчә, Татарстан климаты виноград үстерүгә яраклашмаган. Эшегездә нинди авырлыклар туа? Дөресен генә әйткәндә, авырлыклар эшче кешеләр җитмәгәндә генә туа. Биредә вегетацияләре 130 көнгә кадәр сузылучы сортлар гына утыртылган. Виноград бөреләре май аенда ачылганнан соң, шук тулысынча өлгереп җиткәнче, шул вакыт аралыгы, ягъни 130 көн үтә, һәм бу вегетацион период дип атала. Мисал өчен, барыбызга да билгеле булган Изабелла сортының өлгерү чоры 160 көн. Шуңа ул бездә тулысынча пешеп җитә алмый, аңа җәй җитеп бетми. Татарстанда виноград бакчалары булдырылганга нибары 6 ел. Аңлаешлы сәбәпләр буенча безнең тирәлекләрдә тәҗрибәсе белән уртаклаша алырдай кешеләр дә юк. Шуңа да күп кенә нәрсәләрне үз хаталарыңда өйрәнергә туры килә. Бу кадәр зур хуҗалык, бу кадәр зур җаваплылык белән ял итәргә вакытыгыз каламы? Кама тамагында күңелегезгә хуш килүче урыннар бармы? Кама тамагында истәлекле урыннар шактый. Мисал өчен Лабаш тавы, Юрьев мәгарәләре. Тик минем бу 6 ел эчендә бер тапкырда анда булганым юк. Виноград бакчаларында хезмәт куйган арада безнең тапшыру аша булса да аларны карау мөмкинлегегез булачак. Анысы шулай. Матур да, истәлекле дә булган урыннарны, мөгъҗизаларны күрсәтергә вәгъдә иттеләр. Димәк, юлыбызны дәвам итәбез. Хәзер без барачак табигать һәйкәленә сәяхәтчеләр юкка гына агылмый. Юрьев мәгарәсе республикада бердән-бер күрү мөмкинлеге булган мәгарә. Дөрес, бердән-бер күрү урынының кайда урнашканын белмәсәгез, мәгарәне бөтенләй тапмый кире кайтып китүегез дә бар. Чөнки әлеге күрү урыны күрер күзгә ташланмый. Ул шыкырга әле бер кешенең дә аяк басканы юк. Сез безне кая алып барасыз? Юрьев мәгарәсенә әлбәттә. Бу аның күрү урынымы? Әйе, башкасы юк. Юк, мин анда бармыйм. Монда урын җитәрлек, борчылмагыз. Клаустрофоб хыялы икән бу. Шаяру фәлән түгел, биредә ниләр генә юк. Шуңа да махсус киемнәрсез, ышанычлы озатып йөрүчләрдән башка мәгарәгә керергә киңәш итмибез. Тик төшерү төркемебезнең кайбер катнашучылары мәгарәләрне яуларга кираклы кием салым турында берни белми булып чыкты. Сүз уңайыннан әйтеп үтим, мәгарә Юрьевныкы дип кайчандыр анда Юра исемле берәү яшәгәнгә түгел, Юра периодыннан калганга талган. Монысын махсус сорадык. Шул чордан бирле тау ташларын су әкрен, әмма үз эшен бик белеп шомарткан. Югыйсә бу кадәрле инженерларча шедевр барлыкка килә алыр идемени? Юрьев мәгарәләрендә әлбәттә табигый ют бөтенләй юк. Шуңа да фонарь биредә ярдәмче дә, якын дуста. Иң игътибарсыз дигән сәяхәтчеләр дә мәгарәгә аяк басуга ташларның ялтырап китүен сизәләр. Бәллүр, бердә булмаса көмештер дигән фаразлар да була. Бөтенләй позитив рухлылар платина дип тә уйлый хәтта, әмма шин барлыкның һәр вакыт кырыс булуы мәгълүмдер. Хәзерге вакытта без сезнең белән көмеш дип аталган залда. Игътибарыгызны түшәмгә юнәлтсәгез, күрерсез, бар җирдә көмеш типкәндәй. Көмеш типкәндәй генә түгел, каяндыр утта төшәсеман, бигрәк тә ерактан караганда.
Әнә теге кырыйданмы? Әйе, юк, сезгә тыйыла гына. Көмешкә охшаган нәрсә соң бу? Гап-гади конденсат, тотып карасагыз да була. Эх, ничек матур күренә иде. Менә, гап-гади су. Конденсат булуына аптырарлык та түгел. Тышта нинди һава торышы булуга карамастан, биредәге һава температурасы әйбәт бер суыткычтагы сыман. 7-8 градус. Кыш көне монда рәхәтләнеп җылынырга була. Сез бирегә беренче тапкыр кергәч, нинди хис кичерешләр кичердегез? Монда беренче тапкыр кергәндә миңа 7 яшь иде. Шуңа барысын да төгәл сурәтләр өчен исемә дә төшерә алмам. Шаган булган ахры. Ошады, әйе. Беренче тапкырында ук барлык залларында, барлык бүлмәләрендә йөреп чыктым. 7 яшьтәме? 7 яшь. Бу очракта әтиемә рәхмәт әйтергә кирәк. Ул спорт туризмы белән шөгыльләнә. Әти, мин бармыйм. Барасың улым дип торганыгыз булдымы? Юк, үз теләгем белән бардым. Аннан киләсе елларда үзем сорый идем. Бу мәгарәне ничек тапканнар соң? Кирү юлын күрдек, ул бөтенләй күзгә ташланмый диярлек. Аны 1953 елда ачканнар. Элек менә бу урынга кадәр кирип була иде. Бар җир тау-таш белән иелгән иде. Аннары инде 90-нчы еллар ахыры, 2000-нчы еллар башында ярчалы спелеологлары махсус җайламалар белән килә. Күрәмсең, шулар ярдәме белән анда тагын буш ара барлыгын ачыклый. Аннары казып чистарталар. Димәк, уңга, турыга, сулга да казыганнар. Әйе. Алайса техника шулай бушлык барын белә ала. Әллә инде бирдә спелеолог белеме дә кирәкме? Локатор дигән җиһаз бар, аның ярдәмендә күрәсең. Һава тартканында бәлки аңлаганнардыр. Һәм ни барын карарга уйлаганнардыр. Алга, артка, өскә таба тагын бушлыклар калган була аламы? Әллә инде тулысынча өйрәнелгән мәгарәме бу? Бу сорауга төгәл генә җавап биреп булмый. Кемдер ни дә булса тапса, бу турыда әлбәттә белербез. Хәзер без кергән урыннан иң ерак ноктага кадәр никадәр ара бар. Без анда бүген техника белән барып җитә алмабыз инде. Сулга, турыга һәм уңга борылгач, анда юл тармакларга бүленәчәк. Сулга китсәң, атыңны югалтырсың, уңга китсәң, өйләнерсең. Турыга китсәң, кире чыгып җитә алмассың. Шулайрак ахры. Без әз генә соңрак сулга борылырбыз. Аннан үтүе бик җиңел. Безнең әзерлекне белсәгез, бик җиңел димәс идегез. Юк, чынлап җиңел. Гадәттә мин бөтен кешеләрне дә сулга алып китәм. Аннары бәлки уңга таба да борылырбыз. Уңга борылып ахырга кадәр барырга уйласак, ничә километр булачак ул? 1 километрга да тулмас. Чынлыкта мәгарә эше бик кыска. Турыга? Турыга китсәгез 10 метр тирәсе, уң якта башта крокодил авызы булачак. Аннары әзрәк шуышып үтәргә туры киләчәк, аннан астка төшеп, орган залына барып та җитәчәкбез. Дус тату коллективыбызның хатын-кызлардан торган өлеше сул якка борылганда, әйтергә кирәк, иң җиңел юлдан китсәк тә беренчеләрдән булып бирелде. Бүтән бара алмаслык шиккә җиттегезме? Шиккә җиттем, әйе. Болай иртә бирелермен дип уйламаган идем. Әнә тегендә чыгып җитә алмам ахры. Әлбәттә тырышып карарга була, ләкин туры эфирдә истерика купларырмын дип куркам. Шуңа да вакытында баш тартсам хәерлерәк булыр. Мин әлегә әзер түгел. Сулга китә алмассак, уңга борылырбыз. Алдарак әйтеп үтелгән крокодил авызына бәреп кирербез. Әлегә бик батыр сөйләшәм, тора бара күз күрер. Чыгасызмы? Чыгабыз. Бу бик матур да, шул ук вакытта бик куркыныч та. Тычканнардан тыш бирде тагын бөҗәкләр, әллә каян күченеп килгән тараканнар да көн күрә. Герпетофоблар тынычлап яши ала. Еланнар, башка сирәлүчләр бирде тормыш итә алмый, артык салкын. Тик җиңел сулап куярга барыбер дә иртәрәк әле. Чөнки бирдә алардан да куркынычрак җан иясе бар. Айрыша тәэсирле сәяхәтчеләр бер юлы без анда өрәк күрдек дип сөйләгән иде. Почмактан гына борынын төртеп кул булгады. Онытылып калган берәр турист рухыдыр әле ул дигәннәр иде. Сезнең дә очратканыгыз юкмы? Ак спелеолог турында хикәяттер ул. Шуны тулысынча сөйләгез әле. Имеш, бер спелеолог әлеге мәгарәне өйрәнергә килә. Һәм күрәсең, кайдадыр адаша, уңга борылып китә, дөрес юлдан китми. Нәкъ менә ул инде әллә ничә ел чыгу юлын эзли. Бирегә килгән туристлардан сорый. Бөтенесе аңардан куркалар һәм җавап бирми китәләр. Все почему-то его боятся и не отвечают. Димәк, хәзер аны очратсак, иптәш, чыгу юлы әнә тегендә дип күрсәтергә генә кирәк. Әйе, фаразлар буенча ничә ел йөри микән ул? 1553 елдан бирле. Озак эзли икән. Операторларыбызның берсе әйтергә кирәк, тимердәй нык холыклы кеше ул. Юрьев мәгарәләренең караңгы бер почмагында кемдер җиңемнән тартып аптыратты дип барыбызны да шаккатырды. Әлеге дә баягы ак спелеологны очраткан булса да, тегесе юлны сорамаган. Операторыбыз чыгу юлы турындагы урынлы-урынсыз киңәшләрен бирмәгән. Биредә без сталактитлар барлыкка килүен күзәтә алабыз. Бу аларның яралгылары гынадыр әле. Әйе, шулай дию дөрес булыр. Кайчан зур булып үсеп җитәрләр?
Алар елына небары 1 миллиметр гына үсәләр шул. Ул вакытка кадәр яши алмабыз. Әйе, менә бу урыннарда тамчы барлыкка килә. Ул тамчыга бөтен минераллар, пычрак, тузаннар җыела, һәм менә шундый яралгы баш төртеп калкулык барлыкка килә. Тора бара ул үсә, зурая, ләкин тамчыны сөртеп алсаң, үсүен туктата. Төрле кешеләр бар. Бирегә килеп, бу турда белмәүчеләр сөрткәләп китәләр. Шуның белән үсәргә ирек бирмиләр. Әнә анда кызыл зал. Анда да үтәргә ярыймы? Ярый, тик шушып кына. Аннары ян белән үтәсең, һәм сез кызыл залда. Әник ян белән генә. Башкача үтәргә урын юк, анда бик тар. Фонарик төшеп китте дә, мин аны салдым. Ой, касканы юкага да кимәгәнмен икән. Крокодилныкы гына түгел, Спайдерман мәгарәседер бу. Аңа исемне кем биргән? Элекке чырларда охшылай аталганмы, әле замана белән бергә килгән исемме? Узган гасырдан калганы тама. Залларга исемнәрне беренчеләрдән булып ачкан спелеологлары бирә. Кемелгер исемне дә шул куша. Ала икән. Моның тирәнлеге күпме? 6 метр тирәсе, пүштәк. Бу мәгарәгә үзең генә килеп, актарынып, эзләнеп йөрергә буламы? Әллә инде бу тыелган эшме? Юк, биредә берендә тыелмаган, әмма альпинизм кебек өлкәләрдә күпмедер белемегез, күнекмәләрегез булырга тиеш. Инде әзерлегем булмаса, тик теләгем көчле булып, үз-үземә ышансам, ул очракта кермәүең яхшырак булыр. Менә монда бигрәк тә. Күреп торасыз, минем астымда 6 метр. Алла сакласын. Аягым менә шулай шуып китә калса, ышып кына төшәчәкмен. Бик үк рәхәт тойгылар булмас ул. Телефон элемтәсе эшләмиме монда? Биредә юк. Сезне кемдер кереп, эзләп тапканчы, шушы чокырда ятасыгыз була. Димәк, бу 6 метрлы чокырдан үзеңә генә чыгу физик яктан мөмкин түгел. Юк, мәгарәләр авырлыклары буенча 6 дәрәҗәгә бүленә. Бу беренче дәрәҗәгә керә. Сул яктагы борылышмы? Бөтен мәгарә тулысынча. Иң җиңеле бу дисезме? Шулай дим. Авырлыклар турында спелеологларның үз карашы булса кирәк. Аста 6 метрлы упкын, өстә 9 метрлы таш таулары, бердән-бер керү, ул әле чыгу юлы да. Авырлыклар дисезме? Барыбер дә тузанны эш димәс идем. Ләкин ул чын мәгънәсендә тузанлы. Чистарак урын бармы монда? Бер хатлы. Бар җирдә дә бер төрле. Бит барысына да гипс галиҗәнәпләре гаепле. Җирле тау токымнарында ул шул кадәр күп ки, алар хәтта ташландык тау куышларында да бүгенгесе көндә эшләп торучы шахталарда да очрый. Гадәттә, аларга керергә ярамый раун, тик бүгенге көн искәрмә булсын. Биредә каты гранит токымнары, әлбәттә, алар да гипс белән кушылган. Моннан ерак түгел гипс шахталары урнашкан. Шуңа бу ташлар ак төстә сыман тоела. Димәк, бирегә алтын көмеш эзләп керүнең мәгънәсе юк. Юк, ятмалары да юкмы? Моңа кадәр булганы юк, берәрсе югалтып калдырса гына. Күрәкләрне юк калганбыз икән. Юрьев мәгарәсенә нинди генә максатлар белән килсәгез дә, ни кадәр тирән төшсәгез дә, нинди хис кичерешләр кичерсәгез дә, кайтыр юлга кузгалганчы берәр урынга утырып, шыбыр кына уйланып алырга тәкъдим итәбез. Фонарьларны сүндереп, кәрәзле телефоннарыгызны онытып торсагыз да була. Биредә алар барыбер кирәк түгел, чөнки илемтә юк. Ялгызын гына, шыпырт кына ял итеп алыгыз. Замана кешесе өчен зиннәтле күренеш санала ул. Акыллы кешеләрнең сүзенә колак салсаң, биеклек төшеп җиткәч кенә яуланган санала. Димәк, тиздән без дә Юрьев мәгарәсен яуладык дия алачакбыз. Чыгып кына җитик. Бу куркыныч та, бу катлаулы да, бигрәк тә күлмәк кигән кешеләргә. Ләкин бу бик текә җир. Ниһаять, яктылык күрәм. Бирегә тагын килү теләге бөтен кешедә дә туа дияргә була. Мин сәяхәтче, турист, бирегә дусларым белән балык тотарга, кыяларда йөрергә, табигать белән хозурланырга киләм. Юрьев мәгарәсе, белгечләр аны катлаулы да, куркынычта түгел дип кат-кат расласалар да, бик сирәк сәяхәтчеләр генә беренче тапкырдан аның иң эшенә үтеп, барлык матурлары белән соклана ала. Калганнар өчен Кама тамагында шундый ук матур, тик йөрүе җайлырак урыннар да җитәрлек. Сегодня выйдет солнце и осветит оконца. Мәгарәдән кул сузымы арада ташландык куышлыклар бер гасырга якын серләрен саклый. Алар хәзер ташландык, бит кайчандыр бу урыннарда тулы кешенә гипс чыгару, гипс эшкәртү процессы барган.
Фонарьларны кабызырга онытмагыз. Монда матур һәм куркыныч та түгел. Тегендә матур да куркыныч та иде. Фонарьларны кабыздык. Кыя ташларына язу, рәсем төшерү сәнгате мәгарәдә көн күргән ата-бабаларыбызга гына түгел, замана кешесенә дә бик кызык икән. Турист бывает разный. Төрле туристлар була. Иҗади шәхесләр үзләрен менә шулай күрсәтергә карар кылган. Через несколько Берничә мең елдан соң бу рәсемнәрне безнең дәвамчыларыбыз очратыр. 21 гасырда да кешеләр мәгарәләрдә яшәгәннәр дип уйламасалар ярый. Мамонтлар ясаганнар. Гипс чыгару алымнары соңгы 10 елда шулай ук шактый үзгәреш кичергән. Техникасы башка, вагонеткалар урынына куәтле йөк машиналары, шпалларга алмашка тыгызланган юллар килгән. Тик эш принципы гына шул килеш калган. Правда ли, что протяженность всех вот этих... Менә бу юлларның, шахталарның озынлыгы берничә 100 километрдан да артык дигән сүз дөресме? Дөрес. Хәзерге мизгелләрдә без сезнең белән ташландык куышлыкта. Бирдә кайчандыр гипс чыгарганнар. Әлеге һәм бүгенге көндә эшләүче куышлыкларында алсаң, белгечләр фикеренчә, гомуми озынлыгы 600 километрдан да артып китә. Говорят, более 600 километров. Сутау токымнарын актив рәвештә юатыра, кайбер урыннарда хәтта каньоннар да барлыкка килгән. Иртәме, соңмы бу куышлыклар ишелеп төшәчәк. Барысыннан да хәбәрдар булган белгечләр тынычландырырга ашыга. Бу вакыйга булган чакта да безнең гасырда көтелми. Шуңа да рәхәтләнеп сокланырга, фотосурәтләр төшерергә өлгерербез. Матур күренешләр белән бирдә теләсәң, теләмәсәң дә сокланырга туры килә. Чөнки алар Кама тамагында адым сайын. Карашыңны ташла да соклан. Юлыбызны дәвам итәбез. Хәзер без юнәләчәк урынга һәркем дә эләгә алмый. Уңга да, сулга да китә күрмәгез. Бер урында сикереп торырга ярыймы? Сикерергә ярый. Тик без рөхсәт иткән урыннарда гына. Катгый инструктаж, кырыс иратлар һәм нык экипировка. Бу урыннарда башкаша ярамый. Чөнки без бүгенге көндә эшләүче гипс рудникларына мендек. Элемтә юк, яктылык фонарьлардан гына төшә. Сукмактан җиткә киттең икән, үзеңә үпкәлә. Бу буталчык җир астында озак адашып йөрергә була. Шахталарның километрларга сузылган лабиринтлары, баш өстендә дистәләгән метр тау-таш өеме, хис кичерешләргә колак салсаң, гүя айга төшкән кебек. Моны җир асты шәһәр дип атарга була. Аның урамнарында бер юлы берничә КАМАЗ борыла ала. Хәер, алар бирдәге киңлекләр белән чагыштырганда уенчык машина сыман гына тоела. Үзеңне инде бөтенләй кырмыска шикелле хис итәсең. Гомумән, бу масштабларны күреп хәтта баш миедә шакката. Карап торышка гади генә таш өеме ята, ләкин аларның авырлыгыннан КАМАЗ хәтле КАМАЗ да сыгылып куйганын күргәч, шаккатыдан күзләренең орбитадан чыгып очарга әзерләнүен аңлап аласың. Гипс җитештерү җиңел эш түгел, икеләтә хезмәт дияргә була. Чөнки башта тау токымнарын чыгарырга, аннары гына аңардан гипс булдырырга кирәк. 444 ступеньки, которые мы... 444 баскычны аска төштек, хәзер инде өскә менәбез. Иң кызыгы шунда, баскычны бу тирәдә тигез дияргә була. Менә тегендә баскыч серпантины башлана. Начинается лестничный серпантин. Әлбәттә, бу серпантинны да күтәрелдек. Чөнки аңардан соң Татарстанның уң як ярындагы иң биек нокта 136 метрлы Лабаш тауы башланып китә. это одна из самых... Бу Кама тамагы районының искиткеч майданчыкларының берсе. Бу безнең Лабаш тауы. Ул Кама тамагының гербында да урын алган. Бу үзенә күрә бер карау, күзәтү мәйданчыгы. Үзенчәлекле, кабатланмас урын, көч туплау, тарту көче урыны. Бирдә 2 елга Идел белән Шулман бергә кушыла. Иң кызыгы шунда ки, әлеге кушылган урын күренеп үк тора. Самолеттан, очкычлардан, ярсеннәрдән түгел, тау башыннан күз ташлауда җитә. Да, вот это вот водораздел. Әйе, сулар кушылган урын аермачык күренә. Менә моннан үтә ул. Идел су ашыграк төстә, Шулманныкы караңгырак. Шулманның су дәрәҗәсе югарырак, шуңа да әйбәт күренә. Караңгы су ашык төстәге суларга кушылып китә. Шуңа да бу урыннар Кама тамагы дип атала. Әлбәттә, бу кадәр истәлекле һәм кабатланмас урынның шәхси риваяте дә булырга тиеш. Бу тауның барлыкка килүе, ни сәбәпле нәкъ менә бу урында пайда булуы, елгалар ни рәвешле кушылуы турында риваят бар.
Бұрын заманнарда Абач ханның ике кызы Шулман һәм Идел булган. Кызлар җырларга, биергә, уен-көлке яратканнар, бер-берсе белән бәхәсләшкәннәр. Бу бәхәс әтиләренә бик ошаган, кызларын гел мактап, үсендереп торган. Бу хакта Абачтан да биегрәк хан ишетеп ала. Кызларның үзара бәхәсләшүе, тартышуы, уртак тел таба алмаулары әтиләренең моны җөпләү хакында белгәч, Абачны бик рыша. Йөрәгең урынында таштыр, үзең дә ташка әйләнди. Шулай итеп, Абач Лабач тауына үрелә. Ике кызы Идел белән Шулман 2 елгага әверелеп, дус-тату кычаклашып кына яши башлыйлар. Шулай итеп, кырыс әти Лабач кызларын һаман күзәтеп тора. Бәхәсләшеп тарткалашудан туктаганнар, ләкин холыкларын әледән-әле күрсәткәләп торалар. Үзгәрүчән булса да, иң мөһиме холыклары икесенә бер. А в чем еще уникальность? Бу урынның тагын бер үзенчәлекле ягы бар. Ул Иделнең географик урта өлеше. Идел елгасының башлангыч ноктасы Валдай калкулыгыннан Каспий диңгезенә кадәр 3200 метр. 1600 метры төгәл уртасы биредә була. Рухи халәт артыннан килүчеләр биредә көч таба. Романтиклар 2 елганың убышуын күреп, мәхәббәт аңлатырга, тормышларын бергә бәйләүче тәкъдим ясарга килә. Иҗат кешеләре биредә көйсез илһамын таба. 1800 какой 40-й. 1840 елларда Илья Репин нәкъ менә биредә Идел буендагы буртлаклар картинасы эскизын ясый. Шаляпин «Есть на Волге утес» дип җырлый. Самарылар Стрельная тау турында җырлый ул җырын дип дәгъва кыла кылуын, тик без барыбер да Лабач тау турында җырлый дип саныйбыз. Миңа калса, Шаляпинның бу җыры нәкъ менә безнең Лабач турында. На этом месте. Ну раз уж мы пошли по великому. Бик шәхесләр турында сөйләшеп киттек икән, үз вакытында бу тауда Разин корабльләрне күзәтеп, сызгырып торган дип ишеттем. Имеш, ул Лабач тауындагы качкан урыныннан чыгып, баш кисәрләргә һөҗүм иткән. Уйдырмамы бу, әллә чынлыкта булган хәлме? Уйдырмадыр. Разин бу тирәләрдә үк түгел, әнә тегендә, бүген искә төшереп узган Красновидово авылы тирәләрендә булган. Лабач тауына килгәндә, менә бу урындагы усулык гадәти шыкыр түгел. Бу 1918 елда корылган ныгытманың калдыклары. Бөтен тау башы окоплар белән тулган. Хәзер инде аларга үләннәр үсеп беткән, ләкин ныклап карасаң, окоп икәнен шамаларга була. Акчакларның бу якка күчкәннәрен көткәндә, менә шундый саклану ныгытмалары төзегәннәр. Гадәти шыкырлар гына түгел икән шул. Юк, гадәти шыкыр түгел, бу үзенә күрә бер тарихи мирас. Бирегә галимнәр дә антыла, физиклар һәм лириклар, гурманнар һәм экзотика сөючеләр, спелеологлар һәм кыяга үрмәләүчеләр. Балыкчылар исә бөтенләй елның теләсә кайсы вакытында йөзеп тә, атлап та, очып та киләләр. Һәм әлбәттә, бу урыннарда һава сулап, киңлекләрне иңләп, мәгарәләрне өйрәнеп, табигатьне сокланып йөрергә дә була. Һәм кеше яхшы аңлый, монда тагын әйләнеп кайту мәҗбүри. Алга таба карагыз. Григорий Чистайга юл тотачак. Борынгы Болгар шәһәрчеге Жүкә тауны күрәчәк. Аның үткәнне һәм бүгенге белән кызыксыначак, эвакуация еллары турында сөйләшәчәк һәм Пастернак әсәрләрен укыячак. Вас зашло 5. Ну, значит, за остальными вернемся в следующем Всё, году. Вдруг там кого встретите, скажите, чтоб выходили. Ли, надо развернуться и откомментировать. Каким образом? Подожди, Ну, пожалуйста. Ладно.